Хайырлы көн, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарстан 24 телеканалында турдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлим мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Ислам динендә иң зур бәйрәмнәрнең берсе Корбан бәйрәме. Тиздән дөресрәге инде 16 июньдә мөселманнар Корбан гаетен билгеләп үтәчәк. Бүгенге тапшыруыбызда әлеге күркәм бәйрәмнең асылы һәм үзенчәлекләре хакында сөйләшербез. Кунагыбыз гаилә мәчетенең имам хатибы Рөстәм хәзрәт Хайруллин. Хәерле көн, исәнмесез Рөстәм хәзрәт, хуш килдегез. Ассаламу алейкум. Сезне күрергә без бик шатбыз, бик зур рәхмәт, шулай бәйрәм алдыннан вакыт табып килгәнегез өчен. Аллах разы булсын. Һәм тамашачыларыбыз игътибарына тагын бер кат искәртеп узасым килә. Безнең тапшыруыбыз турдан-туры эфирда бара. Әгәр сезнең кунагыбызга сорауларыгыз бар икән, безгә шалтыратыгыз. Студиябызның телефон номерларын сез хәзерге вакытта экраннарда күрәсез. Рөстәм хәзрәт, әңгәмәбезгә күчкәнче башта сюжет карап бетәргә тәкъдим итәм. Ул инде әлбәттә күркәм бәйрәмебез хакында һәм сезнең хакта булыр. Игътибар экранга. Корбан гаете ураза бәйрәменнән соң 70 көн узгач, ел сайын Зөлхиҗҗә аеның 10 көнендә билгеләнә. Быел ул 16 июньгә туры килә. Корбан сүзе якынаю мәгънәсендә Аллаһ Тәгаләгә изге гамәлләр белән якынаюны аңлата һәм 3 көн дәвам итә. Мөхәммәд пәйгамбәребез үзенең хәдисендә Аллаһ Тәгаләгә күңелләрегездәге иманнарыгыз, ихласлыгыгыз ирешә. Аллаһ ризалыгы өчен чалынган корбан канының беренче тамчысы җиргә төшкәнче, Аллаһ шул кешенең гөнаһларын ярлыкар ди. Инде студиябезнең бүгенге кунагы гаилә мәчете имам хатибы, Мөхәммәдия мәдрәсәсе директорының беренче урынбасары, дини китаплар авторы Рөстәм хәзрәт Хайруллин. Рөстәм әфәнде гаилә темасына кагылышлы вәгазьләре, үткен фикерләре, белеме белән халык күңелендә үз урынын тапкан шәхесебез. Рөстәм хәзрәт, инде әңгәмәбез башында әлбәттә Корбан бәйрәменең тарихына да тукталып үтәсе килә, бәлки белмәүчеләр дә бар. Һәм әйтергә кирәк, бу инде чыннан да бик гыйбрәтле һәм үтемле тарих, шулай бит. Аллаһның рәхмәте белән бу ел бит гаилә елы да һәм ул менә Ибраһим алейһиссәламның гаиләсе белән бәйле. Чөнки Ибраһим алейһиссәламны без мусульманнар да хөрмәт итәбез, башка дин әһелләре дә хөрмәт итә. Авраам дип әйтәләр. Менә аның балалары булмагач, ул Раббыбыз Аллаһка нәзер әйтә. Я Раббым, балаларны бирсәң, берсен курбан итәрмен ди. Һәм Аллаһ Тәала балаларны бирде, Аллаһ Тәала аннары вакыт килгәч искә төшерә. Хатırlыйсыңмы? И пәйгамбер, син аны итәргә тиешсең дип, һәм шунда менә Исмаил алейһиссәламгә Ибраһим алейһиссәламның карашы төшә, һәм Раббыбыз субханаһу ва тәала алның рәхмәте белән кеше каны түгелмәсен ди, аны Җибраил алейһиссәлам белән сарыкны җибәрәләр, һәм шушы сарыкны шалырга кушалар, һәм менә ничә мең ел инде без Аллаһның рәхмәте белән шушы бәйрәм итәбез. Менә Ибраһим алейһиссәламнан алып бүгенге көнгә хәтле без курбан чалабыз, һәм Раббыбыз субханаһу ва тәала шушы курбаннарны кабул кылсын, һәм шул ук вакытта ул бөтен диннәрне дә берләштерә торган бәйрәм, бөтен гаиләләрне дә берләштерә торган бәйрәм. Чөнки Ибраһим алейһиссәламны, Авраам алейһиссәламны бөтенесе хөрмәт итә. Ул христиан булсын, ул яһуди булсын, чөнки ул безнең Ибраһим алейһиссәлам. Димәк, инде менә чыннан да берничә көннән инде көтеп алынган бәйрәмебез якынлаша. Әйдәгез әле безне карап утыручы тамашачыларга сөйләп битик әле. Менә кемнәргә корбан чалу мәҗбүри санала, кемнәр әлеге эштән азат ителә? Менә хәзер бит бик теге телевизорны ачсаң да, радионы ачсаң да ярдәм итәргә кирәк, булышырга кирәк. Дип күп сүзләрне ишетәбез. Шунда Раббыбыз субханаһу ва тәала менә бөтен бәйрәмнәрне аны социаль рәвештә иткән. Шул ук курбанда, әгәр дә синдә ашарга бар, киенергә бар, торырга урын бар, һәм нисабың җыелды икән, нисаб быел 51 мең, менә шушы 51 мең акчаң бар икән, мендәр астындамы, банкадамы, кайдыр булсын, ул шул кеше курбанны чалырга тиеш. Мәсәлән, хәзрәт, миндә җыелган хатынымда да бар, ул вакытта ире дә чалырга тиеш, хатыны да чалырга тиеш. Менә шуны без онытмыйк. Хәзрәт, минем мөмкинлегем юк, ләкин мин чалырга телим. Ул вакытта ул кешегә ул мәҗбүри булмый. Әгәр дә ул чалмый икән, гынахы юк. Ә менә кемнең бөтенесе булып та чалмый икән, аның өстендә гынах, шул турында онытмыйк. Аннан соң менә бу 3 көн дәвамында чалырга мөмкин бит инде, шулай бит. Әйтик, мөселман кешесе билгеле бер сәбәпләр аркасында менә шушы көннәрдә өлгерә алмый кала ди. Менә бу очракта нишләргә? Аллаһның рәхмәте белән, дөрес әйттегез, 3 көн, мәсәлән, 16-сы, 17-се, 18-се быел Аллаһның рәхмәте белән, ләкин өлгермим.
Булдыра алмыйм, авылга кайтып булмый. Тагын нәрсәдер, эшләр ширләдем. Аллага шөкер, без мәчетләр бар, без хәзрәтләр бар. Шунда шалтыратып, нитеп хәзрәт өлгермим. Менә Алла безнең гаилә мәчетебездә дә хәтта аны электрон рәвештә җибәрсәләр, исемнәрен язсалар, без аны укып, атап шалабыз. Алланың рәхмәте белән шуңа күрә борчылмасын. Хәзрәт, мин авылда шаласым килә, үзем тотасы килә. Булдыра алмыйсың икән, ул вакытта менә нинди мөмкинлек бар икән, шулай эшләсен. Менә җибәреп, исемнәрен әйтеп, без шалабыз, нитәбез, һәм шул ук авыл мәчетләре дә аны белән шөгыльләнә. Менә аннан соң тагын шундый сорау биреп үтәсем килә. Менә соңгы елларда яңа туган бала исеменнән дә шалына башлады. Менә сез әйтеп үттегез, 51 мең дип шулай бит. Менә бу дөрес гамәлме? Бу акыйка, чөнки бар курбанның төрләре. Мәсәлән, курбан бәйрәмендә булган курбан, аның шартлары шул. Теге ашарга, киенергә акчасы булырга тиеш. Мәсәлән, кызыбыз туды, улыбыз туды. Шунда Расулыбыз әйтә, кыз бала туган булса, бер сарыкны курбан шалыгыз ди. Җегет туган булса, 2 сарыкны курбан шалыгыз ди. Аның тәне сәламәт булсын, тыйнак булсын, тәртипле булсын дип, аның өчен шалыгыз ди. Хәзрәт, мөмкинлегем юк. Шалмасам гынахы бармы? Юк, гынахы юк. Мөмкинлек бар икән, шалсын. Ләкин курбан бәйрәмендәме, башка вакытта ул үзе сайлый, үзе карый, кайсы вакытта бар икән мөмкинлек, анда шала ала. Һәм әлбәттә инде курбан итеп шалына торган хайваннар турында да сөйләшеп үтәсе килә. Билгеле, безнең Татарстаныбызда, Россиябызда дип әйтик, ул инде сарык шулай бит. Менә тагын нинди хайваннарга тукталырга мөмкин? Аллага шөкер, ул сарык, ләкин аның шартлары бар, сау сәламәт булырга тиеш. Мәсәлән, сарык 1 еллык булырга тиеш, ау ярты еллык булса да зур гәүдәле булырга тиеш. Сыер, кәҗә, хәтта менә кайбер җирләрдә күрәбез дия шалалар, менә шушыларны үгез, менә шуларны шалырга була. Бер елны бер апа шалтырады, хәзрәт, минем мөмкинлегем юк, мин тавыкны гына шалсам ярыймы? Әлбәттә, җәмәгать, мөмкинлек булмаса, шалмауның гынахы юк, ләкин тавык, каз, ул курбан дип саналмый. Чөнки менә без әйтелгән хайваннар гына курбан дип санала. Менә дия дип әйтеп үттегез, бу инде башка илләрдә шулай бит. Ул башка илләрдә дә, ләкин безгә дә экзотик рәвештә хәтта шалтыратканнар бар. Хәзрәт, сезгә кирәкмиме дип, ләкин аның бәясе дә теге ат бәясе, ләкин менә бездә дә шундый мөмкинлекләр бар икән Татарстаныбызда. Менә бит. Аннан соң курбан ите 3 өлешкә бүленә шулай бит. Аның бер өлеше гаиләгә тотыла шулай бит. Икенче өлеше инде туганнарга, дусларга, өченче өлеше мохтаҗларга бирелә. Димәк, менә бу өлешләр тигез булырга тиеш. Алланың рәхмәте белән, менә ничек әйткән идек, ул социаль рәвештә. Ягъни без ашату, без бирү, нитү, менә шул нияттән без шалабыз, ярдәм итү нияте белән. Мәсәлән, бар кайбер гаиләләр, хәзрәт, без сарык итен ашамыйбыз, без бөтенләй калдырсак, сез мескен ятимнәргә таратасызмы? Әлбәттә таратабыз. Мәсәлән, безнең Мөхәммәдия мәдрәсәбез, без менә шушы курбаннарын җыеп, аннары ел дәврында шәкертләребезне 3 тапкыр бушка ашатабыз. Менә шуңа күрә бөтенләй таратса да гынахы юк. Бөтенләй, хәзрәт, минем холодильникларым буш, ашарга әйберләрем юк, ләкин шалам бөтенләй үзенә калдырса да ул рөхсәт ителә. Пешереп, хәзрәт, сарыгы бәләкәйрәк булды, ашны пешереп туганнарны җыдык та шуны белән вәссәлам биткән, аның да гынахы юк. Шуңа күрә менә һәрбер кеше үз мөмкинлегенә карасын, бар икән мөмкинлек, уздырсын, ашатсын, таратсын, бирсен. Юк икән, шалмаса да гынахы юк. Шул турында онытмасыннар. Менә аш дип әйтеп үттегез, менә аш итеп үткәрү мәҗбүриме, әллә инде шулай ук теләктән торамы? Гомумән, мин әйтер идем, без туганнар белән минималь рәвештә елга бер булса да туганнар белән җыелышыйк. Чөнки хәзер менә телефон безне алды бит, бер тапкыр SMS-ны җибәрәбез дә, туган көне белән котладым дип, менә очрашу юк, менә шулай офлайн очрашулар кирәк ул. Шуңа күрә курбанда микән, уразада микән, башка берәр юбилей, туган көне нинди булса да, шушы Коръән ашы дип, халыкны, туганнарны җыйсын, уздырсын. Менә һәрберебез өйдә елга бер булса да шушы ашларны уздырыйк. Менә курбан ашы ул зур мөмкинлек. Менә башка милләт вәкилләренә итне өләшү дөрес гамәлме?
Сез инде дуслык турында әйтеп тә уздыгыз, шулай бит? Әйе, менә күрше хакы Алла хакы дип әйтәләр. Мәсәлән, күршебездә бер яктан бер татар әбие яши, икенче яктан бер марҗа әбие яши. Әлбәттә, бер кисәк татар әбиенә, бер кисәк шушы марҗа әбигә кертү рөхсәт ителә, гынахы юк, савабы гына булыр. Ләкин шунда аңлатып бу безнең курбан ите. Чөнки кемдер ашамаска мөмкин курбан булгач ниткәч, шунда без аны әдәпләрен, тәртипләрен саклап нитәргә тиешбез. Чөнки хәтта безгә урысның бәйрәмендә кулич китергәч бит кемдер ашый, кемдер ашамый. Шуңа күрә менә шушы тәртипләрне бозмыйча, әбине үпкәләтмичә сезгә кертсәк, сез ашарсыз микән, пешерерсез микән, бездә менә бәйрәм дип, шулай хөрмәт итик, нитик. Инде менә гаилә мәчетенең имам хатыйбы булгач, сорап та үтәсем килә, менә әзерлекләр ничек тора? Мәчеттә эшләр ничегрәк тора? Аллага шөкер, ул бит халыкка бәйрәм булгач, ул безгә эш. Ул безгә эш, иртән без Алла бирсә, гаит намазына һәрберегезне көтәбез, бәйрәм итәбез. Әлбәттә, ирләр мәчеткә килсеннәр, хатын-кызлар өйдә калып, кыймакларны пешереп, нитеп көтсеннәр. Шунда ирләр онытмасын, чөнки Курбан бәйрәмендә иртән без ашамыйбыз, аннары игә кайткач кына ашыйбыз. Кем курбан шала икән, курбанны шалгач ашасын, авыз итсен, нитсен. Менә шуны онытмыйк. Һәм иншалла гаилә мәчеттә булгач без гаиләләр өчен бәйрәм яштырабыз. Сагат 10-да балалар белән, оныклар белән көтәбез. Шунда батут, паровоз, плуфлар бөтенесе булыр. Килегез рәхим итеп, иншалла бергә бәйрәм итәргә насыйп. Барлык тамашачыларны да чакырып алабыз, шулай бит? Һәм кайбер йолаларга да тукталып үтәсе килә. Бу инде менә әйтеп уздыгыз, туганнар, дуслар белән очрашу, шулай бит, аннан соң инде зиратка бару, шулай бит. Менә тагын нинди йолалар бар бәйрәмнең? Әлбәттә, зиратка баруны онытмыйк. Шул көнне булмаса да, авылга кайтып булмады икән, сынрак булса да барыгыз. Чөнки анда әтиәннәр, әби, бабайлар аны рәтләп, нитеп, шар туганнарны буяп, ташларны карап, чөнки менә бик оят булып китә, качан яшьләрдән сорыйбыз, әбиең кая күмелгән, ул зиратта кая ята беләсеңме? Юк, белмиләр. Менә шунда әле олылар исән чагында урыннарын белегез. Хәзер бит теге точканы куеп була, нитеп, шунда әбием икән, шунда бабаем икән. Һәм менә туганлык җипләрен ныгытыр өчен бәлки бергә авылга кайтыгыз, курбан ашларын уздырыгыз, зиратларын карагыз, олыларны хөрмәт итегез. Менә ул бөтенесе менә ярдәм итү, булышу, туганнар белән, душлар белән очрашу, ул бөтенесе курбанның гадәте, курбанның тәртибе, шуны уздырырга тырышыйк. Аннан соң әле бүләкләр турында да әйтеп үтәргә кирәктер, шулай бит, балаларны сөендерү турында. Аны әлбәттә, балага бит безнең курбан ите кирәкми, нәрсә инде бу шашлык булса гына шатлана ул. Шунда хөрмәтле әниләр, әтиләр, сездән сорар идек, менә берничә көн калды, сез шушы балага нәрсә бүләк итим микән дип, хәзер бит төрле курбан бүләкләре дә бар, бәлки идә әзрәк бер-ике шарны өреп нитеп, шуны бәйрәм, игә бәйрәм хисе керсен. Менә күп гаиләләрне беләм, берничә гаилә бергә җыелышып, төрле клоун дип әйтик, шуларын шакыралар, бәйрәм итәләр. Менә ул бәйрәм дип сизелсен. Без балаларыбыз өчен нәрсәне итәбез? Чөнки ул менә сиңа курбан ите дисәң, ул карар да нәрсә бу дип аңламас, ләкин өйрәнсен, белсен, курбан зур бәйрәм икән дип. Менә аннан соң искә төште, Гаяз Исхакыйның бер әсәрендә, ул инде кәҗүл читек дип атала, шулай ук менә сүз балаларны кече яшьтән дингә тарту турында бара. Һәм анда менә ялгышмасам, Әхмәдуллага әтисе кәҗүл читек алып кайтып бирә. Янда баланың сөенгәннәре турында автор бик матур итеп яза. Менә чыннан да балаларны менә шушы бәйрәм ашада дингә тарту бу инде бик кирәкле гамәлдер, шулай бит. Әлбәттә кирәк, барыбер без бит сәпитнеме, башка әйбер алырга телибез. Менә аны курбанга бәйлик, бәйрәмдә шуны бүләк итик. Чыннан да, бу инде бала күңеленә чын мәгънәсендә кереп калыр. Менә Рөстәм хәзрәт әйтеп уздык, чыннан да республикабыз әлеге бәйрәмгә чын мәгънәсендә әзерләнә. Безнең менә тагын бер сюжетыбыз бар. Менә Зәкат фонды әлеге бәйрәмгә ничек әзерләнә икән? Бергәләп карап үтик әле. Игътибар экранга. Бер кеше садака бирү яисә кардәшнең хәлен сорашу өчен ишеген ачса, Аллаһ Тәгалә аның малының бәрәкәтен арттырыр диелә бер хадистә. Казандагы Зәкат хәйрия фонды исә ярдәм күрсәтергә теләүчеләрне һәм мохтаҗларны берләштергән уникаль урын. Зәкат хәйрия фонды Татарстан Республикасында рәсми рәвештә менә инде 15 ел, рәсми булмаган рәвештә 25 елдан артык мохтаҗларга ярдәм күрсәтә. Безнең акчалата ярдәм, тернәкләндерү һәм дәвалау, кием салым кирәк-ярак таратудан тыш иң төп юнәлешләребезнең берсе булып, мохтаҗларны азык-төлек белән тәэмин итү тора.
ел дәвамында гакыйка, шөкер, нәзир корбаннары чалып, шул итләрне мохтаҗларга тарату һәм инде бигрәк тә корбан гаете көннәрендә менә корбан итләрен белән тәэмин итү. Без быел да кимендә 500 мохтаҗ гаиләне корбан ите белән тәэмин итәргә ниятлибез. Соңгы берничә елда без шул санда барабыз. Кимендә тонна ярым ит менә бу 2-3 көндә таратыла безнең фонд тарафыннан. Әлеге азык-төлек җыелмасының авырлыгы 7 килограмм. Ул ай сайын 50-60 кешегә таратыла. Рамазан айларында исә бу саннар артып та китә. Безнең ярдәмне алучылар арасында төрле катлам мохтаҗлар бар. Ялгыз өлкәннәр, күп балалы гаиләләр, авыру бала тәрбияләүче гаиләләр, тулы булмаган гаиләләр һәм башкалар. Безгә ярдәм итәргә теләүчеләр дә, ярдәмне алырга теләүчеләр дә барысы да бер үк ишектән керә һәм бер телефон номеры буенча шалтыраталар. 225-33-22. Мохтаҗлар, авыр тормыш хәлендә калучылар бирегә килеп, кием салымда сайлый ала. Ярдәм күрсәтергә теләүчеләр саны елдан-ел арта, ләкин мохтаҗлар саны да ни кызганыч кимеми диләр. Һәр кеше дин кардәшне, һәр кемгә игелек күрсәтсә, мөмкин кадәр мәрхәмәтле булырга тырышса иде. Шуннан да шулай, бергәләп матур итеп әлеге бәйрәмне каршы алып үткәреп җибәргә насыйп булсын. Аннан соң тагын шундый сорау биреп үтим әле. Менә әйтәләр бит әле, корбанны беренче көнне чалу мәслихәт дип. Шуннан да шулаймы? Савапка карап, әлбәттә, әгәр дә күпме без иртәрәк курбанны чалсак, шу хәтле савабы күбрәк булыр. Мәсәлән, ул намазда да вакыты көрү белән укысаң, савабы күбрәк. Сынрак укысаң, савабы булыр, ләкин әзрәк булыр. Курбанда да. Ләкин Раббыбыз Алла нәрсә ди? Мин сезгә сез булдыра алмый торган әйберне кушмыйм. Хәзрәт, авылга кайтып булмый. Менә икенче көнне, өченче көнне чалсак, анда да савабы бик күп. Шуңа күрә борчылмагыз, пәйгамбәрбез әйтә бит, күп мыйны шу хәтле гынахлап ителә, күп мыйны шу хәтле савабы языла. Аллаға шükür. Аннан соң менә тиресенә кагылышлы да шундый сүзләр ишеткәнем бар. Менә бу корбанның тиресен саткан акчаны кулланырга ярамый икән. Шулай бит, әлеге акчаны бар тик мохтаҗларга гына өләшергә мөмкин. Чөнки ул гомумән бөтен курбан һәм без аны сатырга тиеш түгел. Әгәр дә хәтта менә шушы тиресен без бирдек һәм кеше безгә акчасын биргән икән, бу акчасын без берәр мискин әбигә бирергә тиеш. Аңлашылды. Рөстәм хәзрәт, инде шуның белән тапшырыбыз ахырына да якынлашып килә. Билгеле, бәйрәм уңайыннан сезнең әйтер сүзләрегез дә бардыр, шулай бит? Тамашачыларыбызга җиткерә аласыз. Раббыбыз Субханаху ва Тааля шушы киләчәк бәйрәмне мөбарәк кылсын. Раббыбыз Алла һәр бер гаиләгә бәхет, бәрәкәт бирсен. Һәр бер гаиләгә шушы бәйрәмне матур итеп уздырырга насыйп итсен. Ширләгән кардәшләребезгә Алла Тааля шифасын бирсен. Шушы дөньядан киткән, вафат булган ата-аналарыбызга, әби-бабайларга Алла Тааля җәннәтләрдән ин алларын, фирдәү җәннәтләрен бирсен. Раббыбыз Алла Казаныбызга, Татарстаныбызга, Рәсәйебезгә бәрәкәтен, унашын бирсен. Шушы бәйрәмнәр мөбарәк булсын. Амин. Бик зур рәхмәт сезгә. Миңа калса инде безнең тамашачыларыбыз өчен дә бик файдалы, матур әңгәмә булгандыр. Чалынган корбаннарыбыз кабул булсын һәм бәйрәм мөбарәк булсын. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен сау булышабыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, инде бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.